Сәлам дуслар, эфирда шоу без. Бүгін бізде қонақта Мөнир Рахмаев. Мөнир белән гадәти генә кафеда тыныч кына чәй эчеп утыру мөмкин түгел билгеле. Аның белән кайдыр чабырга, йөгерергә, ким дигәндә биергә кирәк. Менә шул биюгә без бүген тукталырга булдык. Тапшыруыбызның кунагы Татар эстрадасының энерджайзеры Мөнир Рахмаев бүген яңа сезонга яңа бию өйрәнер. Сәлам Мөнир. Сәлам егетләр. Сәлам. Исәм сыматыбызлар, хәйле көннәр. Менә иртән килдем, уже менә биебез. Әйбәт, бик шундый хәрәкәтләр монда. Мөнир, бу егетләр сине нинди биюгә өйрәтәчәк бүген? Break dance, менә шундый биюләр бар, шундый хәрәкәт шундый бар. Хәрәкәтләр менә хәзер алар күрсәтәләр. Break dance күрсәтәләр. Бик шундый бик авыр биюләр. Шуңа күрә, хөрмәтле достар, без бүген сезгә күрсәтәбез. Без элементлар алдык. Break dance-тан күрсәтәбез бик яхшы хәрәкәтләрне. Мөнир, син сәхнәдә бит инде әллә ниләр кыланасың, микрофоннар очыртасың, тегендә монда йөгерәсең, аякларын күтәрәсең, зал белән эшлисең. Менә бу биюләрне Мөнир берәр кеше өйрәтәме, әллә бу синең эштән килгән шундый харизмаңмы? Әйе, эштән килә. Кайфлар әйбәт булса, биюләр дә әйбәт чыга. Шуңа күрә инде, хөрмәтле достар, бөтен балачактан инде биюләрне яраткан идем. Балетларны, менә шундыйларны, минем әним дә үзем балерина. Әйе, ул хәзер инде шөгыльләнмәй балет белән. Балачакта иде, яшьтә шөгыльләнә иде. Шуңа күрә күңелдән килә бөтен биюләр. Бу малайлар белән мин танышкан идем бер банкетта инде. Алар бик әйбәт биюләр, танцующий официанты менә алар әйтәләр бию тараталар. Әйе, алар шулай баралар. Бик күңелле, бик шундый әйбәт. Алар белән таныштым. Аннан соң инде хәзер алар бисә бер солянкада, без бер татарча солянкада алар бисә без малайлар белән биебез. Без бер җырны аларга бирдем. Хәзер алар карыйлар, әзрәк кенә кирләп бөтен хәрәкәтләр куялар. Шуңа күрә инде хәзер алар берсә көн сайын менә шулай без репетиция ясыйбыз. Менә шулай. Хәзер күрсәтәбез. Беренче хәрәкәт безнең. Уң аякны суң кул белән тотабыз. Суң аякны чыгарабыз. Әйе шулай. Уң якка әйләнәбез һәм фиксация ясыйбыз. Әйбәт. Молодец. Әйдә үзем күрсәтим әле. Ярдызлар. Киттек. Юк. Добылды ба? Киттек. Супер. Булдырдым. Әйе, тагын бер хәрәкәт күрсәт әле миңа. Ярар, менә тагын бер хәрәкәт. Кулыбызны булай тотабыз. Әйе. Аның разницасы. Инде уң аяк белән суң якка басабыз һәм кулларны ачабыз. Ярар, киттек. Менә. Ачабыз. И суң аяк белән. Әйе, шулай. Менә. Мен син диге балерина шикелле ясый. Сибет аягымны шулай басам. Әйе, катырак басам. Катырак. Әйдә, башладым. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Бергә башлый. 1, 2, 3, 4. Хоп, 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 хоп. Әйе. Ныграк басады. Хоп, менә бит, әйбәт. Сине сөям, син моңнарым, син минем сагышларым. Сине сөям, синсез үтә гомерем агачлары. Син минем кояшым, син минем йолдызым. Гел бергә булыйк без, йолдызым, мәхәббәтем. Син минем кояшым, син минем йолдызым. Дөньяны гөлләргә урыйк без. Ай югалып, йолдыз сүнәр, килер
келмәсәң яннарыма, син килмәсәң сагыш уты кабына җаннарыма, син минем кояшым, син минем йолдызым, гел бергә булыйк без, йолдызым, мәхәббәтем, син минем кояшым, син минем йолдызым, дөньяны гөлләргә урыйк без. Бүген безнең җырчыбызны биергә өйрәткән төркем белән якыннанрак танышыйк. Егетләр, үзегез турында сөйләгез безгә. Безнең төркем Actionman дип атала. Ничек оешты сезнең төркем? Собрались мы в далеком-далеком прошлом, в 2002 году, когда вторая волна хип-хопа хлынула в Татарстан, и в городе начались новые какие-то движения, новые направления, такие как сок, скейтборд, рэп, брейк. И вот как бы эти увлечения были основным нашим занятием. Было интересно, новое что-то такое, необычное, не как все это делали. И вот мы собрались тогда в большую-большую семью, и с тех самых пор многие из этой семьи ушли, стали заниматься другими делами. Вот. Но многие, наоборот, к нам пришли, потянулись. С тех самых времен мы до сих пор дружим и как бы взаимодействуем в команде. Егетләр, сезнең чыгышларны кайларда күреп була? Мы очень давно уже двигаемся в таком направлении, как выступления на различных корпоративах, свадьбах, банкетах, в общем, в любой такой сфере, где требуются танцы, и у нас очень много разных проектов есть. Вот, например, один из таких крутейших проектов — это «Танцующие официанты». Потом еще у нас в составе есть, например, вот Тимур, он занимался народными танцами, и благодаря ему у нас очень много движений в плане постановок и симбиоза народных танцевальных каких-то систем с нашим брейком. И у нас есть татарский народный брейкданс, скажем, номер. Да, такое гармоничное слияние, в общем, фолк-культуры, именно народной, татарской, русской и современного брейкданса. Смотрится очень классно. В честь этого мы шили татарские костюмы, которые подчеркивают наше национальное достояние, наши узоры, движения. И мы решили совместить их с этим современным направлением, как брейкданс. Мөнир, син менә әни дип искә алдың, име Мөнирнең менә әнисенә карата аның мәхәббәте аеруча көчле. Мөнир ишле гаиләдә туып үскән егет. Мөнир, сөйлә безгә туганнарың хакында, гаиләң хакында, ниндирәк мөхиттә үсүең хакында. Безнең гаилә бик зур. Минем ике апам, абый һәм мин. Төпчек 4нче булам инде бала. Без 6 кеше инде. Әтәни, Аллага шөкер, исән саулар, әлбәттә торалар. Безнең инде шунда минем традиция шунда бар име, кайткач, Әлмәткә кайткач сайын инде киләм Әлмәткә, әнигә чәчәк алам инде. Әни минем герой инде, 4 бала үстергәч, бу бик авыр. Хәзер бер баланы үстерәсең бик авыр инде, монда 4 бала инде. Шуңа күрә әтәннәрне хөрмәт итәм, яратам. Алла берсә киләсе елга аларның юбилейлары була. Әтигә 65, әнигә 60 була, Алла берсә. Шуңа күрә үзем алып барам, аларның юбилейларын Алла берсә. Менә Мөнир, әнә калганнар иҗат белән шөгыльләнәме, әллә син аерылып торасың башкалардан? Аерылып торам. Бөтен апаларым, минем апаларым, алар ни бухгалтерлар. Әним шикелле, әним бухгалтер, абыем Петербургта тора, предприниматель булып эшли. Шуңа күрә без алар предпринимательләр, бухгалтерлар, инженерлар, а мин җырчы. Мөнир, алар сиңа менә җитди карыйлармы? Әйдә син дә безнең күк берәр җитди эш белән шөгыльлән инде дип әйтмиләр. Юк, мин Алла берсә шөгыльләнәм. Минем планнар бар, шундый шөгыльләнергә инде. Җырлау хобби була инде. Эш кирәк. Пенсияга да кирәк. Шул турында уйлыйм мин әйе. Инде пенсия турында уйлый башладың? Уйлыйм инде әйе. Көн сайын уйлыйм инде шул турында.
Ничкәтәләр киләчәк турында уйлап яшәргә кирәк, шулай. Мөнир сиңа пенсияга кадәр әле бик озак булмаса, бәлки бер биеп карыйк, әйме? 25 яшь уже уйлыйм пенсия турында. Әле пенсия турында уйлама, бер биеп күрсәт безгә. Ярахат күтәтәбез. Карагыз. This is how we take the old from the new to the old from the new. This is how we take the old from the new to the old from the new. This is how we take the old from the new to the old from the new. This is how we take the old from the new to the old. Йөрәк дөп-дөп итә. Авыр түгел икән, хөрмәтле дуслар, бик күңелле биебез, әйе. Мөнир, менә хәзер шаулап гөрләп бөтен интернет синең шәхси тормышыңны тикшерә башлады, әйме? Бу сине борчыйдыр инде, әйме? Менә шул хакта фанатларыңа бәлки синең ниндер мөрәҗәгатең бардыр. Бу миңа инде хәзер 25 яшь, минем тормышым алда, барда Алла бирсә, Алла теләсә яхшы булыр. Һәм тамашачыларымның аңлавын телим. Әйе, үземнән, әйе, хөрмәтле дуслар, дөрес аңлагыз, төрле хәлләр була дөньяда, шуңа күрә инде елмаярга кирәк, көн сайын. Шәхси тормыштамы ниндидер проблемалар килеп чыкса да, алар синең профессиональлегеңә йогынты ясарга тиеш түгел дигән фикердән. Әйе. Менә профессиональлек дигәндә, Мөнир, син бик каты шак катырдың бит әле һәм Дөнәфа белән дуэт җырлап. Сез хәтта алтын барыска да лаек булдыгыз. Әйе. Мөнир, бу бит синең идея, һәм Дөнәфа белән җырлап карыйсым килә, күптән янып йөрдең. Сөйлә шул хакта. Әйе, бу минем идея булды. Без продюсер белән Гөлнар абай белән утырдык та, мен әйтәм, әйтәгез бер дуэт яздырыйк әле бер шундый җырчы белән. Кемне микән? Мен әйтәм, ойлап тордым да, мен әйтәм, әйтәгез Габдулла апа белән, Хәмит Тимергалиев белән. Ул миңа карады, әйе, дөрес, әйдә яздырыйк әле. Шалтыраттылар, җырны яздылар безгә. Хәмит апа килде, без яздырдык. Бик шәп булды. Яздырулар студияда бик күңелле булды, көлештек, номерлар белән алыштык, әйе. Һәм инде менә хәзер инде бу көндә дә без аның белән бик әйбәт аралашабыз. Анда-монда күрешәбез, концертлар буенча йөрибез, күрешәбез. Алла бирсә, менә икенче җырны да яздырабыз. Дуэт, әйе, менә киләсе елга Алла бирсә. Быел татар җырында да Алла бирсә, без номинантлар. Шуңа күрә SMS-ларны җибәрегез. Татар җыры сайтына. Шуңа күрә хөрмәтле дуслар, көтәбез. Бик тә көтәбез, Алла бирсә. Шулай тотабыз кулларны. Монда хәзер татар җыры өчен тавыш бирү бара. tatarjыры.ру сайтына кереп, әгәр дә сезгә аларның дуэты ошый икән, сез тимәгә басып, Мөнир һәм Дөнәфа өчен тавыш юллагыз. Әйе, дөрес. Көтәбез. SMS-лар, әйеме? Бит хасанлы егет булып, менә сахна турына. Җырлый биюләрен бигрәк күркәп күренә. Берсеннән-берсе матурлы эшләпәләр киясәң, күзләреңне уйнатасың, әйсен кемне сөясең. Җылларыңда, моңнарында былбыллар сайратасың. Сер түгелдер инде хәзер кемне син яратасың. Валига барам әле дип гомер буе җырлыйсың. Менә шул сүзләрең белән тынычлыкны урлыйсың. Бер вакытта бер яшьлектә диеп беләр җырлый гали. Җырламый түзеп буламы күңелнең шундый мәле. Суларда балык йөзәдер ялтырый тәңкәләре. Күрер күзгә мәхәббәтле нәкъ безнең кебекләре. Күрер күзгә мәхәббәтле нәкъ безнең кебекләре. Мәхәббәт сөюләр уттан суларга сала. Күңелләр һич картаймый, күңелгә бит үсигез. Яшьлектәге мәхәббәтләр бәхет белән бер тигез. Сәхнәләргә чыгып басаң, йөрәкне җиркетәсең. Ышкын салып күңелләргә бездә дә сәркедәсең. Синең майда йөзләреңә саклана яшь егетләр. Җирдә күбрәк булсын иде. Менә синең кебекләр. Бер вакытта бер яшьлектә диеп беләр җырлый гали. Җырламый түзеп буламы күңелнең шундый мәле. Суларда балык йөзәдер ялтырый тәңкәләре. Күрер күзгә мәхәббәтле нәкъ безнең кебекләре. Күрер күзгә мәхәббәтле нәкъ безнең кебекләре.
Мөнир җырчылар бит инде менә ел сайын үзләренең визит карточкасы буларак үзләренең дискларын тамашачыга тәкъдим итәләр. Син дә ялгышмасам әзерләп йөрисең андый дискны. Ул ничәнче диск? Ниндирәк диск? Минем хәзер 3нче альбом чыга. Алла бирсә, бик әйбәт күңелле булды фотосессия Fashion Box студиясында, бик әйбәт булды. Нинди образларда син анда? Образларда шундый, мин шундый бабочкаларда шундый, костюмнарда шундый, әзрәк кенә шундый Җиддиләнеп киттеңме әле? Кирләп мин стилемне үзгәрттем, әзрәк кенә стиль әзрәк кенә үзгәрә, юк, киемнәр үзгәрә әзрәк кенә, стиль кала. Эшләпә кала, шуңа күрә эшләпәсез бу Мөнир түгел. Эшләпә синең аерылгысыз дус инде ул. Эшләпә минем Эшләпә кимәсәм, мин шундый кеше, мин шундый моторна йөрим, моторна яшәм. Эшләпә кисәм шундый миңа ни керә? Бар бит кино маска шикелле. Кебет ишләр, шулай. Сәлам, хәлләр, шулай. Шулай яшәм мин. Альбом турында сөйлим, яңа җырлар анда, күңелле җырлар, безнең дуэтларыбыз керә анда. Аны шимаҗан безнең дуэт анда керә. Хәддә проблем безнең дуэтыбыз керә, Алла бирсә. Декабрьнең 1нче башында минем диск чыгачак, Алла бирсә. Көтегез. Инстаграмда, интернетта, ВКонтактеда күрерсез. Шулай. Кемнәрдер җәйне ярата, кемнәрдер язны ярата, ә Мөнир көзне ярата. Чөнки Мөнирнең туган көне көз көне. Мөнир, син ничегрәк үткәрергә яратасың туган көнеңне? Мин туган көнемне, бу бит инде бәйрәм көне, Россиянең көне. Шуңа мин шул көнне ел сайын эшлим. Теге ел миңа 25 булды. Юбилей булды, дәйме? Эшләдем. Бу елда эшләрмен, эшләргә мин ярдәм Трудогорга әйтәләр бит инде. Шуңа күрә сездән TMTV каналыннан котлаулар көтәм. ВКонтактеда, Инстаграмда һәрбер көндә күрәм. Менә әле генә Вероника Кузнецовны кутладыгыз, Булат Зиганшинны кутладыгыз. Шуңа күрә миңа да бик ошады, миңа да шундый теләкләр әйтсәгез, рәхмәтләр әйтәм. Без котларга яратабыз, бездән бер нәрсә түгел, бәләкәй генә бүләк тә бирербез, котларбыз да Мөнир, бездән калмасансы. Мөнир, менә синең туган көнең булган шәйдә сиңа телик инде без киләчәктә иҗатыңның гөрләп баруын, тамашачыларың, фанатларыңның күп булуын, иң мөһиме үзеңнең сәламәт булуын. Бик зур рәхмәт TMTV каналына, сезгә бик зур рәхмәт Илия. Шакырганыгыз өчен бик әйбәт күңелле үткәрдек бүген безнең репортаж. Һәм инде бик зур рәхмәт сезгә, минем сезгә шундый теләкләрем бар. Мине күбрәк күрсәтегез. Күрсәтегез, фанатларыма күрсәтегез. Тамашачыларыма күрсәтегез мине. Һәм инде сезгә бик зур рәхмәт. Тамашачы, сезгә исәнлек, саулык телим, бәхет телим. Кичә әйттем концертта бер апаның туган көне булды. Туган көн турында җырны җырладым. Алайда минем туган көнем әйтәм, апа, сезгә исәнлек, саулык телим, бәхет телим. Һәм бер яңа машина Volkswagen Touareg телим сезгә. Һәм сезгә дә шулай телим. Тамашачыларга. Рәхмәт бик зур. Сау булыгыз. Пока-пока. Бүген бездә кунакта Татар эстрадасының энерджайзеры Мөнир Рахмаев иде. Бик тиздән аның туган көне, ул деликатны гына әйтеп үтте. Котларга онытмасыз, ә бүгенгә пока-пока. Сау булыгыз.